да, больше половины группы не попало. Гайнуль Ленарның 2 кызы бар, зурсына 16, кішісіне 7 яш. Икісі де Салауат көпіріндегі 182 лицейда оқый. Әмі кішісі Аринаның балалар бақшасына бірге ерген һәр түркімдәшіне де, енәшәдәге мәктәптә оқу бәхеті элекмәгән. Мы ходили в 133-й садик. Біз 133-ші балалар бақшасына ердік, бірінші сыныфқа лицейға оқырға кірдік. Түркімнің йортысы бұл оқу йортына бітімлей элекмәді. Мұнда обый опасы оқушыларны ғына алдылар, қолғанларны башқа мәктәпкә жіберділер. 182-ші лицей 4 еллык ашылды. Ул 1224 балаға исәпләнгән. Әмі микрорайон тиз төзелү сәбәпле хәзер анда 2000 ярымга якын бала укый. Минем 3-нче классында 36 бала укый. Гомумән кабинетлар көйләнеше буенча балалар сыйдырышлыгы кабинетларда шул 36 кешегә көйләнгән. 2 раза перегружено, работаем в 2 смены. Мәктәп 2 сменада эшли, 75 сыйныф бар. Инде 2нче ел рәттән 1нче сыйныфка килүче балаларны кире борырга мәҗбүрбез. Аларны якын тирәдәге мәктәпләргә җибәрдек, үзебезнең автобус йөртә. Направляем в ближайшие школы. Казанда мәктәпләргә шундый зур ихтыяҗ булган 30 микрорайон бар. Бу хакта бүген Казан шәһәре думасының чираттагы сессия утырышында сөйләштеләр. Бүгінгі күнді ең кескен микрорайоннардан бірсі ол енді Солнечный город, Рауиса Гареева яклары, тағын Меридианы, Сибғат Хаким яклары, шунда да шынында мәктәп керек. Салават көпірі бір микрорайонында, бірінші микрорайонда. Бір мәктәп төзү 2 миллиард сумга төшә дип алсак, 60 миллиард сум акча кирәк. Соңгы 10 елда Казанда яңа 14 мәктәп, 5 өстәмә корпус төзелгән. Аларда 19 мең бала укый. Миллион кешесе булган шәһәрләр арасында Татарстан башкаласы бу эштә алдынгыларның берсе. Мы знаем, что в республике много программ. Заманалар катлаулы булса да, республикада инфраструктура төзелешенә кагылышлы программалар үтәлә, объектлар республика һәм федераль программалар буенча сафка кертелә. 2023 елгы исемлеккә 16 мәктәп керде. Димәк, киләсе елда тагын 15 мең баланың уку шартлары яхшырачак дигән сүз. Бу эштә әһәмиятле юнәлешләрнең берсе уку йортларының иминлеге. Соңгы 2 елда әлеге эшкә 1 миллиард 700 миллион сум акча бүлеп бирелә. Мы при поддержке президента нашей республики. Безнең президент ярдәме белән республика бюджеты хисабыннан шәһәр мәктәпләренең техник иминлеген тәэмин итү юллары күрелде. Бу бик тә мөһим. Хәзер Казанда 144 мәктәп рестораны яңартылган. Бу барлык ашханәләрнең 78%. Киләсе 2023 ел Россиядә мөгаллим һәм остаз елы булуны исәпкә алып, уку йортларына укытучыларны җәлеп итү турында да сөйләштеләр. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.